Сәлем, кызлар, менеләр. Каникулларыгыз ничек үтә? Шана, шаңгы шуасызмы? Менә мин дә бүген сезгә урамда уйнарга ярата торган куян кызы турында әкият сөйләячәкмен. Бу әкиятне Абдулла Алиш язган. Аңа итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Bir куянның үзе төсле, озын колаклы, бик иркә кызы булган. Көннәрдән бер көнне әнисе аңа өр-яңа киез итекләр алып кайтып биргән. Мә, бәбкәм, ки, аякларын туңмасын дигән ул. Кызы бу бүләкне бик шатланып алган, әнисенә рәхмәтләр укыган. Хәзер инде ул урамда рәхәтләнеп йөри икән. Ләкин куян баласы киез итекләргә өйрәнмәгән булган һәм ул алардан бик тиз туйган, салып ташлаган. Әнием тапмасын дип ул аларны яшереп куйган. Әнисе аларны эзләп табып баласына кигезгән, ә ул тагын салып ташлаган. Әнисе кигезгән, ул салган. Әнисе тагын кигезгән, ә ул тагын салган. Кар өстеннән дә, боз өстеннән дә ялан аяк йөргән. Шулай бер көн йөргән, 2 көн, ә 3нче көнне аксый әнисе янына йөгереп килгән. Әни, минем аягым бик авырта дигән ул. Кызым, якты йолдызым, синең аяң шешкән ич дигән ул. Инде нишләргә дип уйга баткан куян. Бу баланы кая алып барырга, ничек дәваларга дип кайгырган. Шул вакыт нәрсәдер кычкырган. Куян агач башына күтәрелеп караса, анда тиен йөри икән. Ул куянга булай дигән: "Кайгырма, куянкай, йомшак туганкай, синең кызыңның аяң бик тиз төзәтеп була. Аның өчен доктор Айболитка барырга кирәк, аңардан киңәш сорарга кирәк" дигән ул. Куянга ул чынлап булышырга тотынган, табибка үзе алып барырга булган. Тиен агачтан агачка сикереп юлны өйрәткән, ә куян кызын күтәреп доктор Айболитка барган. Килсәләр, доктор Айболитның эше бик күп икән. Аңа урманның төрле җанварлары дәваланырга килгән. Балаларны ширатсыз карыйм мин дигән доктор Айболит. Куян кызын табиб бүлмәсенә алып кергәннәр. Ни белән авыруын сөйләп биргәннәр. Доктор Айболит куян кызының аякларына дарулар сөрткән. Һәм шуннан соң куян кызына әйткән: "Аягың төзәлгәч, инде бер дә салкын көннәрдә киез итекләреңне салып йөрмәссең. Әниңнең сүзен тыңла, тагын начар хәлгә калма" дигән ул. Менә шулай, дусларым, сез дә салкын көннәрне киенеп йөрегез. Югыйсә, куян кызы кебек авырып, каникулларыгызны өйдә уздыруыгыз бар. Ә мин сезгә рәхәт, күңелле каникуллар теләп саубуллашам. Сау булыгыз!